Фарисилар Гайсәнең Яхъяга караганда күбрәк шәкертләр җыюы һәм аларны суга чумдыруы турында ишеттеләр. Хәлбуки, кешеләрне Гайсә үзе түгел, шәкертләре суга чумдыра иде. Үзе турында нәрсә сөйләгәннәрен белгәч, Гайсә Яһүдияне калдырып тагын Галилеяга китте. Аңа Самария өлкәсе аша үтәргә туры килде. Самариядә Якуб үзенең угылы Йосыфка биргән җир биләмәсенә якын гына урнашкан Сухар шәһәрендә Якуб кыйысы бар иде. Юлда арыган Гайсә шул кые янына килеп утырды. Көн урталары иде. Шәкертләре ризык сатып алу өчен шәһәргә киткәч, су алырга дип бер Самария хатыны килде. Гайсә аңа: "Миңа эчәргә бирче" диде. Хатын исә: "Ничек итеп син, Яһүди була торып, миннән, Самария хатыныннан эчәргә сорыйсың" диде. Ул бу сүзләрне Яһүдиләр Самариялеләр белән аралашмаганга күрә әйтте. Гайсә аңа былай җавап бирде: "Аллаһының бүләген һәм синнән миңа эчәргә бирче дип сораучының кем икәнен белсәң, син үзең аңардан сорар идең, һәм ул сиңа тереклек суы бирер иде." Хатын аңа: "Әфәндем, синең чумрып алырга бер нәрсәң дә юк, ә кое тирән. Син ул тереклек суын кайдан алырсың икән? Бу кыйны безгә Якуб атабыз биргән. Үзе дә, балалары да, мал туарлары да шушы кыйыдан эчкәннәр. Син Якуб атабыздан да биегрәкме әллә?" дип сорады. Гайсә аңа: "Бу суны эчкән һәркем янә сусар. Ә мин бирәчәк суны эчкән кеше һич кайчан сусамас. Мин биргән су аңарда мәңгелек тормышка ага торган шишмәгә әвереләчәк" дип җавап бирде. "Әфәндем, миңа шул суны бирче. Аннан мин сусамас идем, һәм су алыр өчен монда килеп йөрмәс идем" диде хатын. "Бар, иреңне чакырып кил" диде Гайсә. "Минем ирем юк" дип җавап бирде хатын. "Ирем юк дип син дөресен әйттең. Чөнки синең 5 ирең булган, ә инде хәзергесе сиңа ир түгел. Син моны дөрес әйттең" диде Гайсә. "Әфәндем, күрәм син пәйгамбәрсең. Безнең ата-бабаларыбыз Аллаһыга бу тауда табынганнар. Ә сез, Яһүдиләр, кешеләр табына торган урын Иерусалимдә булырга тиеш дип әйтәсез" диде аңа хатын. "Ханым, ышан сүземә, вакыт җитә. Атага табынуыгыз бу тауда да, Иерусалимдә дә булмаячак. Сез кемгә табынуыгызны белмисез, ә без кемгә табынуыбызны беләбез, чөнки котылу Яһүдиләрдән килә. Әмма вакыт җитеп килә, һәм килеп тә җитте инде. Ул вакытта чын күңелдән табынучылар Атага рух вә хакыйкать белән табынырлар, чөнки Ата шундый табынучыларны эзли. Аллаһы ул рух, һәм аңа табынучылар рух вә хакыйкать белән табынырга тиешләр" диде Гайсә. Мәсихнең киләчәген беләм. Мәсих май сөртелгән зат дигәнне аңлата. Ул килгәч, безгә бөтенесен аңлатып бирер" диде хатын. "Синең белән сөйләшүче мин, ул үзе" дип әйтте Гайсә. Шул вакыт әйләнеп кайткан шәкертләре
Аның хатын белән сөйләшеп торуын күреп, гаҗәпләнделәр. Әмма берсе дә, син аңардан нәрсә сорыйсың, яки бу хатын белән нәрсә турында сөйләшәсең дип сорамады. Хатын су чүлмәген калдырып шәһәргә китте һәм андагы кешеләргә: "Барып карагыз әле, кылган эшләремнең бөтенесен әйтеп биргән кешене күрерсез. Ул Мәсих түгел микән?" диде. Һәм кешеләр шәһәрдән чыгып Гайса янына киттеләр. Ул арада шәкертләре аны: "Остаз, ашап ал инде", дип кыстарга керештеләр. "Минем сез белми торган ризыгым бар", диде аларга Гайса. Шәкертләре үзара: "Әллә аңа берәрсе ашарга китерде микән?" диештеләр. "Ризыгым мине җибәргән затның ихтыярын үтәү һәм аның эшен төгәлләү. Сез тагын 4 айдан урак өсте җитәчәк дисез түгелме? Ә мин сезгә әйтәм, әйбәтләп карагыз. Игеннәр агарып уракка өлгергән инде. Уракчы эш хакы ала һәм мәңгелек тормыш өчен уңыш җыя. Шуңа күрә чәчүче белән уручы бергә куана ала." Шулай итеп, бу очракка берсе чәчә, ә икенчесе ура дигән әйтем туры килә. Мин сезне үзегез үстермәгәнне урарга җибәрдем. Анда башкалар эшләгән иде, ә сез аларның хезмәт уңышын җыясыз, диде Гайса аларга. Кылган эшләремнең бөтенесен әйтеп бирде дип шаһитлык иткән хатынның сүзен ишеткәч, әлеге шәһәрдәге самариялеләрнең күбесе Гайсәгә иман китерде. Шунлыктан самариялеләр аның янына килеп, аңардан үзләре янында калуын үтенеп сорадылар. Һәм ул анда 2 көнгә калды. Аның сүзләрен ишетеп, тагын да күбрәк кеше аңа иман китерде. Ә теге хатынга исә: "Без инде синең сүзләреңнән түгел, бәлки аның сүзләрен үзебез ишетеп һәм аның чыннан да дөньяны коткаручы Мәсих икәнен белеп, аңа ышанабыз", диделәр. 2 көн үткәч, Гайса бу шәһәрдән Галилеягә китте. Пәйгамбәрне үз илендә ихтирам итмиләр дип, Гайса үзе үк шаһитлык биргән иде. Ләкин ул Галилеягә килгәч, кешеләр аны бик теләп кабул иттеләр. Чөнки алар Иерусалимдәге бәйрәмгә барып, Гайса эшләгән барлык эшләрне күргәннәр иде. Шуннан соң Гайса теге чакта суны шәрәпкә әйләндергән урынга, Галилеяның Кәнә шәһәренә яңадан килде. Капернаумда угылы авыру булган бер сарай әһеле бар иде. Сарай әһеле Гайсаның Яһудиядән Галилеягә килгәнен ишетеп, аның янына китте. Ул Гайсадан үлем түшәгендә яткан угылын килеп савыктыруын ялварып сорады. "Илаһи билгеләр һәм мөгъҗизалар күрмәсәгез, сез бит ышанмаячаксыз", диде аңа Гайса. Сарай әһеле исә: "Әфәндем, балам үлгәнче килә күр инде", диде. Шунда Гайса: "Бар, өеңә кайт, угылың исән", диде. Сарай әһеле Гайсаның сүзенә ышанып, кайтып китте. Кайтып барганда ук хезмәтчеләре очрап, угылының исән булуын әйттеләр. Аңа кайсы сәгатьтә хәл керде дигән соравына алар: "Кичә көндезге сәгать 1ләрдә безгә аңардан китте", дип җавап бирделәр. Угылың исән дигән сүзләрне Гайсаның нәкъ шул сәгатьтә әйтүен аңлагач, әти кеше үзе дә, йортындагыларның барысы да Гайсәгә иман китерделәр. Бу Гайсаның Яһудиядән Галилеягә килгәч күрсәткән икенче мөгъҗизалы гамәле булды.